Моңарчы югалганнар да. Сезнеңчә, исән калачакмы? Аны беләсезме? Ул янымда утырды. Синеңчә алар инде килеп җитәргә тиеш түгелме? Кем? Кемдә булса. Нәрсә бу, шашкимы? Юк шул, шашкидан яхшырак уен. 2 уенчы, 2 як. Берсе ак, берсе кара. Уолт. Серне беләсең киләме? Аңа ышанма. Ул куркыныч. Селкенмә иптәш. Мин аны табарга тиеш. Аны кире кайтарырга тиеш. Әйе, син моны әйтеп торасың. Син кемне кайтарырга тиеш дип сорагач, тагын аңыңны югалтасың. Синең көчле бизгәк булганга күрә минемчә син аңламыйсың да. Кем турында син шайтан алгыры әйтәсең? Багауларым. Кул багауларым. Кайда багауларым? Нәрсә? Минем жакет кесәсендә. Белмим. Жакет кесәсендә. Яхшы. Куркыныч. Ул куркыныч. Караңгылана. Алайса тизрәк атла. Авыл гыйбады. Катырак ярыймы? Безгә лагерь ясарга кирәк. Нәрсә, монда? Әйе, монда. Мин туктамыйм. Яхшы пикник булсын. Караңгыда джунгли аша бар. Агачлар безне тутачакмы? Юк. Агачларны сындырган нәрсә сине тутачак. Шулай борчылсаң, ник миңа патроннарны кире кайтармаска? Мылтыгыңны ыштаныңа сал. Сәйд хаклы. Хәзер барсаң, ярга кадәр барып җитмисең. Әйе, ник шулай? Ышан миңа. Бу Австралия. Бу без. Әйбәт таяк. 2 көнлек без Сиднейдан очып киттек. Лос-Анджелеска юнәлгән һәр коммерцияле авиалайнерлар кебек без төньяк-көнчыгыш юлы буенча очтык. Пилот җир белән элемтәне югалтты дип әйттеме? Әйе, 6 сәгатьтән соң. Ул бурылган да Фиджига таба очкан. Димәк, без юнәлешне үзгәрттек. Кызганычка каршы, без юнәлеш үзгәрткәнне беркем дә белмәгән. Давыллыкка эләктек. Калганын без беләбез. Пилот без юнәлештән 1600 километрга киттек дип әйтте. Әйе, ләкин безне табачаклар. Аларның номер билгесен төшерә алган иярченнәр бар. Әгәр без дә номер билгеләрен йөртсәк. Син пессимист түгел. Фото нигезе максат һәм төшерү. Иярченнәр төшерә ала, тик аларга кайда төшергә икәнен күрсәтергә кирәк. Софсата. Яхшы, миңа курчаклар тамашасы ошады. Гаҗәеп. Димәк, без ниндидер тишеккә эләктек. Башка әйбер турында сөйләшсәк нәрсә? Абдулла рациясына тоткан тапшыру. Французча бер шәй әйтте. Алар үлеп бетте. Тапшыру кабатланган инде. Күпме вакыт сипкелле? 16 ел. Дөрес. Әйдәгез моның турында. Ярар, без кире кайткач башкаларга әйтергә тиеш. Аларга нәрсә әйтергә? Нәрсә без ишеттек? Мин сиңа тылмач түгел. Һич кем бер нәрсә дә әйтмәс. Без ишеткәнне тулысынча аңламаяча сөйләү куркуга китерәчәк. Без белгәнне аларга сөйләсәк, без аларны өметсез калдырачакбыз. Өметне югалту ул бик куркыныч нәрсә. Димәк, без алдаячакбыз. Бу динозавр иде. Бу динозавр түгел. Аны күрмәдең дип әйттең. Күрмәдем. Димәк, ул динозавр булмавын каян беләсең? Чөнки динозаврлар үлеп бетте.